Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру татар халқының күренекле композиторы, татар профессиональ музыка сәнгатенә нигез салучы Салих Сәйдәшевнең иҗат һәм тормыш юлы хакында. Салих Сәйдәшев 2 гасыр чигендә 1900 елның 20 ноябрендә Казан шәһәрендә туа. Аның әтисе Жамалтин Сәйдәшев Казан байларының берсендә кучер булып эшли. Гаиләдә ир бала туу шатлыгы авыр кайгы белән бергә туры килә. Салих туарга 2 атналап кына вакыт калгач, Жамалтин ага газаплы озак аурудан соң үлеп китә. Салихның әнисе Мәхүб Жамал Казанның Параховой бистәсендә үсә. Аның әтисе читекче була, әнисе кәләпүшләр чигә. Мәхүб Жамал 10 бала таба, 8-е нәни чакта ук үлә. 10 баладан бары тик 2-се Әминә белән Салих кына исән-сау үсәләр. Салихның күңелендә сабый чактан ук музыкага зур мәхәббәт уяна. Ишеткән көйләрен тиз хәтердә калдырып, гармунда уйнарга өйрәнү теләге белән яна ул. Кечкенә улына әнисе гармун сатып ала. Салихның тормышында иң зур борылыш Шихап Әхмәров гаиләсендә яшәгәндә башлана. Шихап Әхмәров Әминә апасының ире, ягъни Салихның җизнәсе була. Ул заманында Казанда танылган журналист, укытучы, мәктәп журналы мөхәррире, шагыйрь Габдулла Тукайның якын дусты. Салихның да музыкага сәләтен күреп, ул аның өчен рояль табып, өйгә урнаштыра. Шул заманның көчле музыканты Заһидулла Яруллин белән таныштыра. Бу танышу Сәйдәшевнең киләчәк юлын билгеләүдә хәлиткеч роль уйный. 15-16 яшендә инде Салих рояльдә гаҗәп оста уйный. Хәтта Сәйяр татар драма труппасы музыкаль ансамблендә эшли. Татар халык көйләрен оста башкаручы пианист буларак концертларда еш катнаша. Аның исеме шул заманның алдынгы карашлы яшьләре оештырган концерт программаларында еш күренә башлый. Композитор Сәйдәшев тарафыннан 20-нче елларда иҗат ителгән иң күренекле инструменталь әсәрләрнең берсе Совет армиясе маршы. Ул киң җәмәгатьчелек тарафыннан искиткеч зур шатлык, тирән дулкынлану, чын күңелдән сыклану белән каршы алына. Салих Сәйдәшев бу маршын Совет армиясының 11 еллыгына багышлап, 1929 елның 25 февралендә Татар дәүләт драма театрының бер спектакле вакытында бөтен халык алдында бер полкның командирына тапшыра. Композиторның Совет армиясе маршы бүгенге көндә дә үз кыйммәтен югалтмаган әсәрләрнең берсе булып тора. Казандагы Салих Сәйдәшев музее озын-озак ремонттан соң кабат үз ишекләрен ачты. Горький урамында урнашкан, ишек алдында каштаннар үсеп утыручы әлеге йорт Салих Сәйдәшевнең биредә үзе яшәүе белән дә истәлекле. Аны мемориал музей-фатир дияргә дә була. Салих Сәйдәшев музей урнашкан бинада элек үз заманында бик машһур зыялыларыбыз, артистларыбыз, сынчылар, актерлар яшәгән булганнар. Ни өчен? Чөнки бу бүлмә элек Казан татар дәүләт театрының тулай торагы булган. Шуңа күрә монда шул ук Шәүкәт Биктимировлар, Ринат Таҗетдиновлар, Хаким Сәлимҗановлар, Марсель Сәлимҗановлар яшәгән, Рада Нигъмәтуллина һәм башка бик безнең күренекле яраткан шәхесләребез. Алар арасында Салих Сәйдәшев та булган. Ул монда 30-нчы елларда күченә бу бинага һәм үзенең уның үлеменә кадәр инде 1954 елга кадәр яши. Димәк, 24 ел дәвамында бу йортта иҗат итә, яши һәм бу бина әле безнең театр белән шундый күпер белән тоташкан. Ул күпер аша инде актерлар иртән торып эшкә барганнар инде, репетицияларга, спектакльләргә. Музей әлегә тулы көченә үз эшен башкармаса да, кышагына яшь иҗатчыларны, композиторларны җыя башлаган. Биредә апрель айыннан бирле татар моңына, музыкасына багышланган төрле кичәләр, лекцияләр, фатирниклар уза. Максималь формаль булмаган форматта ничектер халыкны монда җыеп, чәй эчеп, сөйләшеп, әңгәмә корып, сораулар биреп, музыка турында сөйләшеп, ничектер халыкка татар мирасын, музыкаль мирасын әһәмиятен җиткерәсе килә иде.
Менә шундый форматта без эшләп киләбез, ягъни инде монда теләүчеләр келәмдә дә утыра алалар, урындыкта да утыра алалар. Ну, шундыйрак теге дуслар җыелган җирдә кебек үзләрен хис итсеннәр дигән теләк белән инде без менә шундый форматка килдек. Киләсе елга Кәрим Тинчурин белән Салих Сәйдәшевнең иҗат тандемына багышланган зур күргәзмә ачабыз килә, чөнки без хәзер бик тыгыз элемтәдә шул Кәрим Тинчурин театры белән дә, Камал театры белән дә эшләп киләбез. Ягъни кайбер аларда сакланган экспонатлар, кулъязмалар, фотографияларны безнең фондлардагы сакланган шул ук экспонатларны бергә кулланып, инде менә шундый бер зур матур күргәзмә эшлисе килә. Музейда әлеге экспозицияләр урнаштырылмаган, ләкин шулай да һөнәри мөмкинлегебездән файдаланып, бөек композиторның уен коралы белән таныша алдык. Ул Сәйдәшевнең эш бүлмәсендә урын алган. Кулъязмаларын, үзе әйтеп торып яздырган нота дәфтәрләрен дә укыдык. Безнең өчен бу бик кадерле экспонат, ни өчен дигәндә, менә күреп торасыз партитура, увертюра к музыкальной пьесе «Ил» дип язылган. Әгәр дә без Салих абый Сәйдәшевнең 3 томлык әсәрләр җыентыгын ачсак, һәм беренче томында Кәрим Тинчурин «Ил» дигән бүлекне ачып карасак, монда увертюра юк. Демәк, яисә ул сакланмаган, ни өчендер аны редакторлар кертмәгәннәр. Һәм гомумән, менә мин сөйләшеп карадым музыкантлар белән дә, безгә Камал театрының музыкаль бүлек мөдире Әйя Данияр Соколов та килеп киткән инде, ул да таң калды. Неужели сездә менә шул ноталар сакланып килә дигәндә, димәк, будан бер кайда да булмаска да мөмкин. Бу безнең өчен бик кадерле экспонат. Бу тулысынча «Ил» пьесасына язылган увертюра. Нури Сакаевка багышланган беренче һәм бердән-бер матәм маршының тарихи брошюрасы да бар биредә. Аларга карап тарихның үзенә чумгандай буласың. Музейның яңа җитәкчелегенә, яңа үрләрендә без дә уңышлар теләп калабыз. Иң яратмаган эшем хат язу һәм чыгыш ясау дисә дә, дуслары һәм танышлары арасында Салих Сәйдәшев иң кызыклы гәптәш һәм искиткеч әңгәмәче була. Ул һәр вакыт кызыклы хәлләр, мәзәкләр сөйләргә ярата. Үзе дә еш кына мәзәк хәлләргә тарый торган була. Тормышта йомшак, киң йөрәкле, һәр кемнең күңелен күрә белүче кеше булуы белән аерылып тора. Салих абый безнең барыбызга да йогынты ясый алган кеше. Ул бәләгә тарыган һәр кешегә ярдәм итәргә әзер тора иде. Безгә һәр чак ихтирамлы, илтифатлы булды. Кешеләр дә аңа үзе кебек үк җавап бирде. Театрга килеп керүен әллә каян күреп, хуплап каршы алалар иде, дип яза Сара Садыкова. Сара Садыкованың композитор булып китүендә дә Сәйдәшевнең өлеше зур була. Бер вакытны шулай Кондыр буе спектакленә әзерләнәбез. Миндә Фәридә роле. Рольнең мин бик теләгән җирендә генә җыры юк. Салих абый, языгыз әле миңа бер җыр, дим. Эй, Сара, һич яза алмыйм, вакыт та юк, син тот та үзең язып кара әле, ди бу. Ничек языйм инде мин бит җырчы, ничек языйм, дип изгәләндем. Әнә, минем бүлмәмә кереп утырда яз дип кырт кистем. Сәхнәдә җырларга теләгем бик көчле булган күрәсең. Көй чыгарам дип көне буе Салих абый бүлмәсендә азапландым. Бу хезмәт минем өчен композиторлар иҗатына якынайырга бер өтәргеч булды. Дип искә ала соңрак җырчы, композитор Сара Садыкова. Сәйдәшев бик күп иҗат итсә дә, заказ буенча язарга яратмаган. Шагыйрьләр аңа җыр язуны үтенеп, үзләренең шигырьләрен алып килә яки почта аркылы җибәрә торган булганнар. Әмма ул аларга тотынып та карамаган. Чөнки иҗат ул күңел таләбе. Аны кысаларга кертеп яки мәҗбүриләп башкарып булмай. Әлбәттә, иҗатка рухландыручы иң зур көчләрнең берсе ул мәхәббәт. 24 яшьләрендә Салих башын югалтып Валентина исемле рус кызына гашыйк була. Кыз Казан дәүләт университетының медицина факультетында укый. Яшьләр 1925 елда өйләнешәләр. Валя Салихны тирән аңлый, һәр вакыт аның иҗади эшчәнлегенә ярдәм итәргә әзер тора. Тик кызганычка каршы, аларның бәхетләре озын гомерле булмый. 1926 елны Валя бала тапканда вафат була. Бала исән кала.
аңа Альфред дип исем кушалар. 5-6 яшькә кадәр Альфредны Салихның әнисе карый. Аннары малай Валяның әнисе тәрбиясенә күчә. Альфред соңра әтисе турында истәлекләрендә шактый күп яза. Әтием сәхнәгә менеп дирижерлык итә башласа, мин аның йомшак, сыгылмалы хәрәкәтләренә карап соклана идем. Кай вакыт аның алдында әсәрнең партитурасы булмау мине гаҗәпкә калдыра иде. Димәк, ул аларны яттан белгән. Сәйдәшев 2нче тапкыр София исемле хатынга әйләнә. Ул берничә ир бала таба, әмма алар нәни чакта ук үлеп китәләр. 1930 елда туган Нәүфәл исемле уллары гына исән кала. Салих Сәйдәшев тамырлары белән Биектау районы Өбрә авылыннан санала. Атасының, бабасының туган авылы бу. Бөек композитор үзе дә биредә 6-7 яшенә кадәр гомер кичергән. Авылдашлар истәлекләрендә нәни Салих аз сүзле, бик йомшак, тыйнак малай буларак сурәтләнә. Шабата уйны уйнарга ярата, тыйнаклылыгы, сабырлыгы белән аерылып тора. Музейда безне Гөлназ ханым каршы алды. Ул Салих аганың туганнары белән элемтәне саклаучы да, аның мирасын өйрәнүче дә булып тора. Безнең авылның өлкән кешеләре язмаларында язып калдырылган. Салих Сәйдәшев кичкенә вакытта һәм 6 яшькә шәе безнең авылда туып үскән дип. Менә ул мәгълүматны без раслый алмыйбыз инде хәзер. Метрика книгасендә язмасы бар. Салих Сәйдәшев 1900 елда Нариманов, хәзерге Нариманов дип йөртелгән урамда, элеккеге Большая Мещанская урамда 101нче йортта туган дип. Безгә якын инде Салих Сәйдәшев бездә туган дигән фикерләр. 1990 елда Салих Сәйдәшевнең 90 яшьлегенә Өбрә авылында музей салына. Ул вакытта агач бина була инде ул. Салих Сәйдәшевнең бабасы безнең авылда җирләнгән дигән мәгълүмат бар. 2002 елда безнең зияратта бабасы Бикченте бабайның кабер ташы табыла. 2017 елда исә иске агач музей сүтелеп, аның урынына әлеге матур яңа бина төзелә. Ул нәкъ Бикченте бабай нигезенә урнашкан. 1912 елда Шигап Ахмиров апасына тәкъдим ясый һәм шул елдан башлап Салих Сәйдәшев һәм әнисе инде җизнәсе Шигап Ахмиров гаиләсендә яши башлыйлар. Иң беренче Салих Сәйдәшев музыкага тартымын тапкан һәм сәләтен тапкан кеше җизнәсен дип санап була, Шигап җизнәсен. Ул аңа Загидулла Яруллинны музыка өйрәтү өчен, фортепианда өйрәтү өчен чакыра. Һәм Салих Сәйдәшев 1913 елда музыка училищесына укырга керә. Бөек композиторның беренче үзләштергән уен коралы гармун санала. Бер туган апасы Мәрьям аны итәгенә утыртып, нәни бармакларны көй чыгарырга өйрәтә. 1922 елда Салих Сәйдәшевны Казанга кабат чакыралар. Ул вакытта театр эчле, шул театрга музыка белгече итеп чакырыла. Шул елдан башлап Салих Сәйдәшевнең бөтен тормышы, язмышы театр белән бәйле була. Ул күп кенә спектакльләргә музыка яза һәм күп шәхесләр белән элемтәдә торып бик данлыклы, атаклы спектакльләр куялар. Менә хәзер искә алсак, 1926 елдан башлап, хәзерге көнгә кадәр куелган спектакльне искә алып була, ул Зәңгәршәл. Инде бер гасырга якын Зәңгәршәл сәхнәдән төшми димәк. Шушы спектакль белән ел сайын Камал театры яңа сезонын ача. Зал тулы тамашачылар өчен исә әсәр актуальлеген бүгенгәчә югалтмый. Салих Сәйдәшев үзенең 35 ел гомерен татар музыкасын үстерүгә багышлаган. Халык күңелендә тирән урын алган мәшһүр шәхесләребезнең берсе. Ул татар сәнгате тарихында беренче мәртәбә яңа жанр музыкаль драма жанрын башлап җибәрә. Атаклы татар драматурглары Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бурнаш, Таҗи Гыйззәт, Гадел Кутуй, Ходей Такташ белән берлектә ул 60-тан артык музыкаль сәхнә әсәре иҗат итә. Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе, Зәңгәршәл, Кандыр буе, Таҗи Гыйззәтнең наемчик драмаларына язган көйләре Салих Сәйдәшевнең композиторлык талантының иң югары ноктасы булып торалар.
Бөек Ватан сугышы алдыннан Салих аганы бөтен иҗат көчен биреп хезмәт куйган яраткан театрыннан китәргә мәҗбүр итәләр. Театр җитәкчелеге берничә кешене штат кыскартуы исемлегенә кертә. Шулар арасында Салих Сәйдәшев тә була. Композитор ирекле иҗатчыга әверелә. Документлардан күренгәнчә, ул чакта Таҗи Гыйззәтнең рольләре Салих Сәйдәшевнең музыкаль спектакльләре аз булу төп сәбәп итеп куела. Тик моның асылы башкада икәнен һәркем аңлый. Эш Сәйдәшевнең Кәрим Тинчурин белән дуслыгында. Тинчурин репрессия корбаны булганнан соң, аның якын кешеләренә һәм дусларына да көн калмый. Бөек Ватан сугышы тәмамлану белән бергә матур өметләр дә кабына. Салих Сәйдәшев Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына кире әйләнеп кайта. Спектакльләренә музыкаль бизәлеш ясый, оркестр белән дирижерлык итә. Тик композиторның гомере озын булмый. Инде тормыш җайлана башлады гына дигәндә, ул 1954 елның 16 декабрендә бакыйлыкка күчә. 2005 елда Казанда Бөек Сәйдәшевкә күптән көтелгән һәйкәл куелды. Шәһәребез кешеләре һәм Казанга килгән кунаклар Галиәскәр Камал театрына карап торган композитор һәйкәленә һәрчак сокланып үтәләр. 21 гасыр башында Салих Сәйдәшевкә барып баш ия торган тагын бер урын пәйда булды. Ул Идел буенда урнашкан Кызыл Байрак авылында төзелгән мемориаль комплекс. Аны ачуда башлап йөрүчеләр Галиәскәр Камал театры җитәкчелеге. Аерып әйткәндә, театрның элеккеге директоры Шамил Закиров булды. Композитор Кызыл Байракка ял итәргә килә торган була. Мемориаль таш исә ул туктала торган йорт урынына куела. Өбрәдә урнашкан Сәйдәшев музей истәлекләрен барлауны дәвам итәбез. Музей авыл халкына да бик кирәк, район җитәкчелеге өчен дә бик әһәмиятле. Агач йорт искереп, музей ябылу алдында калгач, яңа бина салу идеясын дәррәү күтәреп алганнар. Безнең музейда Салих Сәйдәшевнең тормышына багышланган экспозиция бүлмәсе бар. Безнең горурлыгыбыз дип әйтә алабыз, ул безгә бүләк ителгән пианино һәм Камал театры бүләк иткән зәңгәр шәлебез бар. Музей ачылганда Салих Сәйдәшевнең анагының хатыны һәм анагы безгә портретлар бүләк иттеләр. Һәм әтисе ягыннан туган Бирюшева Нилөфәр Шәрифовна безгә менә бу фотографияны бүләк итте. Бу иң соңгы фотография 52 елда төшерелгән фотосурет, но 59 елдан соңына фотосуреты менә табылып, шулай итеп ачыкланган фотография. Фатыма Камалованың анагы бүләк итте. Әлеге уен кралы исә Тинчурин театр фойесында торган. Аның артында Салих ага да утыргандыр, көйләрен уйнагандыр дип фаразлана. Аннары ремонт вакытында ул Горький музеена күчә. Аннан ары Өбрәдәге яңа музей ачылышына бирегә кайтарыла. Салих Сәйдәшевнең бабасы безнең авылда туган дип әйтәбез бит инде. Менә мәгълүмат һәм безнең зиратта төшерелгән аның ташы бар. Салих Сәйдәшевнең бабасы Бикчәнтәй бабайның биләмләре усадьба дип әйтик инде. Ул менә хәзер безнең музей торган җир мәчет һәм сум буена хәдер менә шул бөтен территория аның биләмләре булган. Менә монда фотография схема бар. Безнең музейда Салих Сәйдәшевнең костюмы дип әйтәбез инде. Аны безгә опера театры бүләк итте. Салих Сәйдәшевнең дип фаразлыйбыз, чөнки күп кенә фотосурәтләрдә нәкъ шундый костюмда төшергән фотолар бар һәм дирижер таякчыгы бар. Аны да безгә опера театры бүләк иткән. Монысы исә патефон, пластинкасы әлбәттә Сәйдәшевнеке. Илгәре аны укышларга тыңлата идем ди Гөлназ апа. Хәзер исә ул аны пыяла артына яшергән, ватылып китүеннән курка. Безнең музейда бик кадерле экспонатыбыз бар. Ул зәңгәр шәл, безгә аны Камал театры бүләк итә. Музей ачылганда һәм Рада Нигматуллина бүләк иткән скульптурада да зәңгәр шәлебез чагыла. Менә ул зәңгәр шәл, буынны буынга, гасырларны гасырларга тоташтыручы, татар халкының бөекләре турында шаһит итүче зәңгәр шәл.
Салих Сәйдәшевнең безнең арадан китеп баруына 70 ел шамасы вакыт узган. Әмма аның даны, исеме, иҗади моңнары һаман исән, һаман безнең күңелләрдә. Үзенең иҗаты белән ул үлемсезлек яулады, үзенә җырдан һәйкәл салды. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халкының күренекле композиторы, татар профессиональ музыка сәнгатенә нигез салучы Салих Сәйдәшевнең иҗат һәм тормыш юлы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.